Всем привет! Сегодня мы от штаба татар. Все ребята пришли на ифтар, московский муфтият. Я уже не первый раз на этом ифтаре. Ифтар — месяц Рамадан. Рамадан — это священный месяц для всех мусульман, месяц причащения. Я держу пост, так же, как и все. И сегодня мы с ребятами здесь встретились на ифтар. И хочется сказать большое спасибо Рустаму Фаизовичу и всему штабу татар за предоставленную возможность. Я очень рада быть тут и встретиться со всеми ребятами в этот важный день. Месяц Рамадан уже заканчивается, подходит к концу, и поэтому мы здесь сегодня все вместе. Я первый раз пришла на данное мероприятие. Рада, что столько людей сегодня собралось. Хотелось бы познакомиться с новыми людьми, узнать, как у них настроение в этот прекрасный праздник. Сегодня мы находимся в московском муфтияте, где проходит ифтар. Священный месяц Рамадан приближается к своему завершению, и это буквально последние ифтары в рамках Рамадана в этом году. Сегодня я впервые в московском муфтияте. Надеюсь, что мне понравится. В общем-то, атмосфера такая одухотворенная здесь к этому располагает. Что касается меня лично и месяца Рамадан, то я в этом году держу его впервые. Вдохновившись примером отдельных коллег, друзей из штаба татар, я также решил держать месяц Рамадан. И это для меня первый опыт. Что касается моих ощущений, может быть, то в общем и целом Рамадан практически завершен, проходил вполне себе комфортно. Небольшие трудности испытывал в начале Рамадана, но постепенно мой организм перестроился, и, в общем-то, я что называется, головой дошел до как раз того, что это прекрасная возможность проверить себя еще раз на крепкость, взрастить, может быть, свой духовный потенциал. Прекрасно, что такой месяц существует, и что мы можем держать его и расти духовно и душевно. Hem ilginç hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deydi, oruç tutuşu kişinin hiç de kıymetmişi ecir sevabın iftar meclisi ağız açtırışı kişiye, mana ko'pmi kişini ol aşağıda aldı, ko'pmi kişiye ol rizq bire aldı, şu kişinin tutkan orucunun ecir sevapları iftar meclisi o'tkazuvchi kishiga yoziladi. Nindi üstün derece. Nindi kıyamet gününde alandırgan ecir sevapları bo'lak. İnşallah. Hem de yine şu an görevine ruhunu sıkında, şu orunlarda, şu yerlerde jiyilirga sebepçi olan en birinci bizning muftiyimiz Amir Hazret Karganovga rahmatlar etesi kile. Mana onun tırışlığı arkasında şu sebepler bilen, şu orunlar, şu binalar barlıkka kilip, nihayet motor ettirip, jingil, şuşulay meşitte iraklar jiyildi. Şu medrese meşitinde hatın kızlar jiyildi. Birge namaz okup, yılıda hazır birgeteşip, şuşunda bütün sessiye alırlık uğrunda iftar meclisleri kıldırağız. Bu da indi nindi zor Allah'ın rahmeti hem bilgen bülegi de bunun da indi sebepşi kıluşu kişilerge Allah-u Teala'nın rahmeti olsun. Her bir dinin, her bir ilişin, her bir mümkünlüğün gitken ecir savukların Allah-u Teala üzerine nasip eylesin. Hem indi şu şuna göre de mine Allah'a şükür muftiyimiz Akbir Hazret de nice yıllar davamında şuşula ittirip eli bizden oranda şatyor tırgan vakitinde biz sizin bilen, штаб татар bilen görüşeydik. Kileydik izmanda, anda açıraşaydık, anda iftarlar ötkereydi. Hem siz şapırgan vakitte biz de anda sizin şu ofiska barıp iftarlarga katlaşıp, yaşlarga vaazlar bilen
hem de yine nasihatler bilen çıkışlar çıkabız. Hem bu yılda yine bu yılımızda şuşulay gitti. Allah'a şükür bir küp uçuruşlar buldu, bir küp vaaz nasihatler buldu. Hem şuşa meşitlerimizde de, şuşa iftar meclislerimizde de şuşulay inşallah yıl devamında görüşülerini Allah Teala nasip eylesin. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. И довольно твоей великой милостью этот маджлис ифтар, который провели наши братья, которые вложили свои средства, свои силы, чтобы именно провести достойный этот маджлис накануне завершения великого месяца Рамазана. Всевышний Аллах дарует всем крепкий, искренний, чистый, непоколебимый иман, веру в Твою безграничную милость, Твое благоволение, даруем доброе здоровье, долгие лета жизни в исламе, и да будут они на протяжении всего жизненного пути Твоими возлюбленными рабами, верными посланникам пророка Мухаммад саллаллаху алейхи. О Всевышний Аллах, прими наши дуа. Воистину Ты всеслышащий, Ты всевидящий, Ты всеведущий. На Тебя только полагаемся, только на Тебя уповаем, и Всевышний Аллах, только у Тебя просим Твоей милости. О Аллах, прими наши дуа. Иннака муджибу да'ват, ва рафиу даражат, ва мунзилу баракат, ва қаудил хаджат. Бирахматика я архам. Hazretler bizden bilen birge bugün bizden iftar meclisimizde, medresemizde alı konaklar Özbekistan Respublikası'nın Samarkand ülkesindeki baş İmam Bukhari isimindeki zor kompleks baranda İmam Bukhari Hazretleri'nin kabri ul meçit yanında saklana kümülgen şunda İmam Bukhari'ni bilesiz Peygamber Aleyhisselam'ın hadisleri cihintığını toplanan kişi büyük zor İslam galimi ol biznin İslam tarihinde mene ol indi özü şu Orta Aziyadan bulup şunda Samarkand'da kümülgen şu meçitinin 20 yıldan artık imam vazifasını başkargan hazretleri Zeyneddin Hazret o meçitni hazıranda remontlap 10.000 kişi yatırgan meçit tizgilerinde Özbekistan'ın prezidenti Şafkat Miramoğlu Mirzoyev degan kişi mine ol endi şu meçitni zorayttırıp hazır tağında erkinayttirip anda remont işleri alıp baralar. Hem bizning Ayatullah Hazret endi Ramazan ayının başından ok Hatim Kur'an okup meçitimizde biz bunda 2 tapkır Kur'an okup çıktık endi. Şu Hatim degan söz okup çıkı Kur'an'ni. Mine ol Hatim başkardı hafizlarımız taravih namazında biz Allah'ını mine bik rahatlanıp, bik motor mine bu zallarda tanışlap okudık. Teginde sizning xatiringizda bo'lgan müftiyat binasındagi namoz o'qitirgan zallarda anda televizorlar o'rnashtirilgan, andan da ko'rinib tura namoz o'qigan bu zaldagi bargan tartib o'ng'ayli kishilarga 21'inde inşallah biz g'ayibga deb azirlanamiz. Hem mine bu yılda bik siyinişli haber de buldu bizim için. Biz köp yıllardan hazırlap kelemiz. Sizin de işitkeniniz belki vardır da Yana Moskov territoriyasında da Kommunarka degan şunday bir rayon var. Şunda bir yangi meçit tizirge inşallah bu yıl başlayız. Biz de uzak yıllar ruhsat gerekli bo'lgan kağızlarını hazırlap girdik. Hem Allah'a şükür mine nihayet indi kararlar var. Anda bizning Moskvada hazır 5. musulmonlarning shunday bir kulliyati inşallah barlıkka kelerge tiyiş.
Biz bugün менә Kur'an Hafiz Hazretler bilen, Zeynuddin Hazretler bilen birleşip barıp, anda 2 rekat namaz okuyup, dualar kılıp kayttık. İnşallah hayırlı saatte bulsun. Allah Teala şerif Ramazan ayı bereketinde tınışlık bilen менә şul tüzülüşlerini başlap, tizkinde başkarırga bizge özü nasip etsin. Bugün bizde Bunak'ta Tatar yaşları iken менә kızlar da, yigitler de biz sizni görüge bik şatbız elbette özümüzün aramızda hem sizge de tırmışlarınızda biz uğuşlar tileybiz, baxıt, hayırlı ömür tileybiz. Baxıtlı bulur için lakin ul baxıtның yolunu taba bilirge gerek. Менә onun baxıtның yolu ул инде Аллаһ Тәаләгә якын булу белән, Аллаһ Тәаләне күрсәткән юлы белән бару белән генә табыла. Башка төрле аны табырга мөмкин түгел. Шуның өчен менә сезгә дә менә мәдрәсәләребез иншааллах сентябрь аеннан рәсми рәвештә эшли башлый. Зәйнулла Ишан Расулов исемендәге мәдрәсә була бу. Һәм менә монда 3-нче катта анда бер махсус татар классы бар безнең. Без аны әгәр дә анда әле менеп күрсәгез, әле анда бераз әзерләүләр бара. Анда bütün татар зыялылары, безнең зур шәхесләребез, анда безнең диварларга исемнәре, рәсемнәре куелган. Татар конгрессында инде менә бер интерактивный доска дип тә бүләк итеп бирделәр безгә. 2-нче этаждагы бер класс, Бухара исемендәге классыбыз була. Анда Kur'an хафизлар укый торган бер бүлмә була. Анда шунда инде үз кыяфәтендә, үз стилендә әзерләнелә ул. Менә анда монда 8 аудитория бу бинада безнең. Менә бу инде китапхана безнең. Китаплар белән без тутырабыз, әле җитешмәдек кенә монда эшләп бетерергә. Ашханәдә сез булдыгыз инде менә ифтарларда катнаштыгыз. Тәмле татлы ризыкларны ашадыгыз. Менә Аллаһка шөкер без Рамазан ае буена шулай дәвам итәбез. Һәм әлбәттә бүгенге дөньяда үзлегебезне саклау, үзебезнең мусульман икәнлегебезне саклау, татар икәнлегебезне саклау бик мөһим. Чөнки бер заманнарда инде бу чикләрне югалтырга тырышсалар да, һәр кеше аның бит инде туган җире бар, туган авылы бар, гаиләсе бар, ата-анасы бар. Ул бит күптән төшмәгән. Шулай булгач, аларның үзенең бер гырыф-гадәтләре бар, милләте бар, үзенең тоткан дине бар бит инде. Шуның өчен менә бездә татарлардан туган кешеләр булгач, бит инде кем булабыз? Татар булабыз инде. Һәм монардан да әввәл иң дә кадерлесе инде мусульман булу. Чөнки җәннәткә татарлар керә димәгән, таҗиклар белән үзбәкләр дә керә димәгән, гарәпләр белән төрекләр дә димәгән, җәннәткә мөэмин мусульман бәндәләр керә дигән. Шуның өчен әлбәттә татарлыгыбыз милләт буларак үзебезнең гырыф-гадәтләребезне, телебезне саклау тиеш, ләкин динебез ул инде иң менә алында. Шуны гына әйтим, иң авыр заманнарда, менә динне кыскан вакытта, милләт дин белән көрәшкән вакытларда безнең халыкны саклап калырга кем ярдәм итте? Гармуннар, барабаннар, театрлар, башкалар түгел бит. Хәзер менә ул шундый бигрәк тә мода булып китте. Мәчетләргә татарларны әз күрәбез, менә ярый-ярый айга 1-2 тапкыр килеп күренәсез ифтарга. Концерт белән сабантуй булса, йөгерәсез. Бөтенесеннән алда. Нишләп аласыз? Менә ул бит без бит мусульман кешеләр, менә аны да бит без уйларга тиеш бит аны. Менә шул дин бит саклап калды безне. Башкалар югалган заманнарда да безне динебез саклап калырга ярдәм итте. Шуның өчен әлбәттә менә бу безгә мөһим, һәм без Аллаһка шөкер, һәм мусульман булып, һәм татар булып та яшибез.
Чөнки татар булуыбыз безгә диндә нәрсәгә алса да мөһим. Менә Зәйнетдин хәзрәткә дә әйтәм, хәзрәтләргә дә, сезгә дә революциягә кадәр, инкыйлабка кадәр безнең татар галимнәребез 34,000-35 меңгә якын төрле дингә багышлаган китаплар язып бастырганнар. 35 мең төрле. Ул 35 мең штук түгел ул, даны түгел. Разнылар, төрлеләр. Иң авыр мәсьәләләрдән башлап, җиңел, гади генә балалар өчен булган дәреслекләр белән 35 мең. Менә ничек бу милләт, ул җаһил надан милләт булсын. Әлбәттә, гыйлеме югары дәрәҗәдә булган, революциягә кадәр безнең халык 87% образованный булган. Чөнки балалар мәчеткә барган имам дәрес биргән, менә безнең әби дәрсили иде безнең. Алар утын тотып, утын поленасы тотып бара торган булганнар мулланың хатын янына. Аны полена белән килмәсәң кертми. Анда акча түләргә юк, шуның белән пич чагырга түлиләр икән. Мулланың хатына бустай дәрес укыта кызларны, хәзрәт инде укыта балайларны. Менә шулай укып 87 безнең фаиз процент халыгыбыз образованный булган, укый яза белгән. Менә безнең гафу итәсез инде мин үземнең шәхси әйберләрне дә әбинең әнисе, теге тагын да әбиебез була инде. Менә Махмуд Җиһан әби дигән. Менә мин әле бүген мөфти булып, ул кадәр телләрне белмим. Ул авылдагы бер әби, авылдагы бер карчык. Көтүп биргән бу әби. Ул гарәп телендә, фарси телендә, төрки телендә, ич телдә, рус телен белмәгән. Ич телдә рәхәтләнеп язып укый торган дәфтәрләре бар. Менә авылдагы бер әби. Менә шуңа күрә дә әлбәттә безгә үзебезнең милли мирасыбыз белән бергә дини мирасыбызны саклау бигрәк тә кирәк. Һәм менә инде Үзбәкстаннан килгән кунакларыбыз алдында күпер салып әйтәм, без бер халык, төрки халыклар, телебездә аз генә анда кушымталар булса да, ләкин безнең гырыф гадәтләребез, мәзһәбебез бер, галимнәребез бер китапларны укыган, менә диндәге бөтен тәрбиябез бер безнең. Менә шуның өчен безнең бөтен зур галимнәребез, менә шул Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре дә, башкалар да Бохарага барып, Самарканд, Ташкентларга барып гыйлем алганнар. Менә хәзер дә анда бик саклыйлар динне. Менә дәүләт тә бик зур игътибар бирә, дин белән дәүләтне бергә алып баралар алар. Менә ул безнең өчен әлбәттә бик олы сөенеч. Шуңа күрә мин инде бик менә шатланып Зәйнетдин хәзрәткә менә сүз бирәм. Хәзрәт сезнең монда да, бөтен этажларда, тегендә дә җәмәгатебез тыңлап торалар инде. Рәхим итегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Дорогие братья, сестры, рады вас приветствовать в этом медресе и в таком великом месяце Рамазан. Как вы знаете, Рамазан для мусульман, для нас всех самый великий месяц. И каждый день, каждую ночь в Рамазане это как бы большой подарок Аллаха для нас всех. Рамазан, он со всех сторон. Сперва, значит, наш великий Коран именно в этом месяце спустился со стороны Господа в земное небо. И пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалам, когда ему исполнился 40 лет, в пещере Хиро, Джабраиль, алейхиссалату вассалам, принес ему пророчество. 5 аятов с начала суры Аль-Алак.
который начинается «Икра» – «Учитесь». Во-вторых, один из столбов нашей религии – это роза ибадат именно в этом месяце. Во-третьих, Лайлатул Кадр, ночь Кадр, он тоже является одним из ночей Рамазана месяца. Вот хороших дней. Желаем вам всем здоровья крепкого, всего наилучшего. И во главе с Альбир Хазрат Аллах Субханаху ва Та'ала пусть даст вам всего наилучшего. Приглашаем вас всех в Узбекистан, Самарканд. В Самарканде тоже есть очень достопримечательные места. И самое главное, двоюродный брат пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалам, Усам ибн Аббас, он похоронен у нас. И великий хадисовед имам Аль-Бухари в Самарканде. И великий имам Аль-Матруди, вы постепенно узнаете о них. Имам Аль-Матруди, он является имамом нашего иткада, и он тоже похоронен в Самарканде. Имам тариката Ходжа Ахрар Убайдуллах Али, он тоже в Самарканде. И старинные здания, достопримечательности. Вот, особенно летом у нас будет очень хорошо. Вот Альбир Хазрат несколько раз он был у нас. Приглашаем вас всех к нам в гости и будем рады. Biz O'zbekiston imomlari shu kecha kunduzda dunyoning ko'p mamlakatlarida musulmonlar bilan uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Hozir bizni qardoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida, Koreyada, Turkiyada, Qozog'iston, Rossiyaga ham mana qorilarimiz bilan kelib, siz aziz musulmonlar bilan didorlashib turibmiz. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, innamal mu'minuna ikhva, mu'minlar hammalari birodardirlar. Va ta'awanu 'alal birri va taqva, taqvo va yaxshilik yo'lida hamkorlik qilingiz. Va la ta'awanu 'alal ithmi val 'udwan, gunoh va adovat yo'lida hamkorlik qilmangiz deb marhamat qilgan. Biz O'zbekiston imomlari aynan shu yaxshilik yo'lida, taqvo yo'lida hamkorlik qilishlik uchun tashrif qilib turibmiz. Shu yaxshiligimiz, hamkorligimiz davomiy bo'lsin. Mana Rossiya Federatsiyasi Moskva va markaz muftiysi Albir Hazrat, O'zbekiston musulmonlari idorasi muftiy Nuriddin Hoji domla bilan tesne отношения у них, hamkorlik va mana shu hamkorlik inshaalloh davomiy bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat Hazrat sizga, Alloh rozi bo'lsin, safarlaringiz xayrli bo'lsin. Sizga Alloh taolo bexatar safar bilan tug'an yerlaringizga yetib, Samarqand musulmonlarına bizdan qaynar salamlarimizni aytib, endi g'ayib bayramlari shoqib bilan o'tkariga yazsin, kelib turamiz. Biz sizni bek yaqin ko'ramiz, yaxshi ko'ramiz. Mana shunga ko'ra Alloh taolo sizdan da rozi bo'lsin.